Гаилә. Ул безнең тормышның иң мөһим өлешләренең берсе. Бу тормышта нинди кеше булуыңны нәкъ гаилә билгели. Безнең алдыбызда шундый тату, нык гаилә мисаллары булуына без бик шат. Әти, син безнең гаиләнең таянышы, шын ир кеше, кемнән мин һәр вакыт үрнәк алырга тырышам. Син безне гайрәтле, җаваплы, тәртипле булырга өйрәттең. Кешкенә шақтан оқ, бізні өзің білен подвалға үшлерге алып түшіп кете айдын. Ол вақытта шол үшлеріні бек яратмасақ та, қазір енді мен аңлайым. Біз ол кешлерін сенден көпмі білім, көпмі ғадәт алған біз. Бүгінгі күнді, иленер сәгіне болып шықмасын. Мен аны өз қолым. Сен берген білімің білен ясы алырмын. Шоның үшін сенге бек зор рахмет. Әтием, сенің кебек сабыр, Михырбанлы, саф күңелле әтиләр башка юктыр ул. Син минем таянышым да, саклаучым да. Синен кайчан гына ярдәм сорамасам да, син һәр вакыт булышырга әзер. Хәтта мине әни әрләгәндә дә, син минем яклы була идең. Син минем өчен иң кайгыра торган кешем. Син әле дә мине башыма кимәгән өчен, аягыма кыска носки кигән өчен рышасың. Мин сиңа шуның өчен дә бик рәхмәтле. Әни, син безнең гаилә ушагын саклаучы. Сиңа нинди генә сорау белән килмәсәк тә, син барысына җавап табырсың. Син безне сабыр, әдәпле булырга өйрәттең. Кичкенә чакта син мине үз яныңа яткызып, китаплар укырга мәҗбүр итә идең. Ул минем иң яратмаган эшем иде. Ләкин хәзер инде син мине шул вакыттан ук яңа белемнәргә тартылырга өйрәткәнеңне аңлыйм. Рәхмәт, әнием. Әнием, син минем иң якын дустым. Сиңа рәхмәтләремне әйтеп бетерерлек түгел. Мин һәр вакыт синең яныңа киңәш артынан килә алам. Йылдан йыл без бер-беребезгә якыная барган кебек. Без сәгатьләр буе телефоннан дөньядагы барлык әйберләр турында сөйләшә алабыз. Син мине тәмле пешерергә, йөр җылысын сакларга, шул ук вакытта үзеңә ышанычлы һәм максатчан булырга өйрәттең. Син миңа үзеңнең барлык яхшы сыйфатларыңны биргәнең өчен зур рәхмәт. Алмаз, Айдар, сез минем иң якын кешеләремнең берсе. Сезне бер уйлаусыз чын абыйлар дип әйтергә була. Бәлки балалар булганда без бераз суырсак та, әрләшсәк тә, хәзер инде без чын дуслар. Нинди генә бәлә булса да, мин һәр вакыт сезгә эндәшә алуымны беләм. Сез миңа зур үрнәк булып торасыз. Сез минем нык терәгем. Рәхмәт сезгә, абыйлар. Әхмәт абый, Миләүшә апа. Хәзер инде мин сезгә әти, әни диярмен. Сезгә лайыклы, акыллы, ышанычлы егет кеше тәрбияләгәнегез өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Әмирне хөрмәт итеп, яратып, һәр вакыт янында булырмын дип вәгъдә бирәм. Ә сезнең өчен килен генә түгел, кызыгыз булырга тырышырмын. Рәис абый, Җәмилә апа, әти, әни, сезгә зур рәхмәт әйтәсе килә. Ләйсәнне шундый акыллы, затлы, сөйкемле булып үстергәнегез өчен. Ә мин үз чиратта кызыгызны тормыш юлыннан яратып, саклап, хөрмәт итеп алып барырмын дип ышандырам. Әти-әниләребез, зур рәхмәт сезгә!
Без сізні яратабыз.